Сәлем достар, бүгін эфирда Балалы Солянка хит парады. Һәм бүгін біз гаджетлар, телефоннар турында сөйләшәбез. Безнең катнашучылар көненә ничә сәгать телефонда утыра? Нинди уеннар уйный? TikTokка, Instagramга нинди видео төшерә? Хәзер ачыкларбыз. Мин Наилә Славина. Мин абыйгыз Рамил Шарапов һәм без бергәләп Наилә белән башлыйбыз. Азалия Фясова телефоннарны, планшетларны 1-2 сәгать кенә кулланам ди. Яраткан шәхесләрнең тормышлары белән кызыксынам. Дусларымның яңалыклары белән танышам. Үземнең сторисларны куям ди ул. Менә бит мин нәрсә әйтәсе килә сезгә, Азалиянең сторисларын карап барыгыз. Кызганычка каршы, ул хит парадтан төшеп кала. Шәп яңалык бар. Әйе, бүген бездә премьера. Базарларга барым микән, хөрмәләр алым микән. Hey, син агыны ярым микән, ялгыз калым микән. Hey, басәле, тыпыр басәле, матур басуларым белән күңелләрне ашәле. Басәле, кара әле артыңа, аякларым ирексездән син агына тартыла.
Әдилә Газизова інісі білән йөгіріп ерге, шаяртырға бик тә ярата икән. Гаджетларда сирәк уйныйм. Телефон әти-әнием белән аралашу өчен генә ди Әдилә. Молодецсың, Әдилә. Ә без әлегә сине карыйбыз. Çağında ölenге şık tamşası düşken Eydirsen bot жерге ертеңгі мезгілде Көбейтіп пәншеміршем сепкен Дүния güzelligin көрәлі көрәлі Бір азға тоқтаптыр ашықма Сұқланып тоймаслық Көзлерін алмаслық Матурлыққа мен біз ғашықлар Күркішкі салқында ялтырап қар яуа Ағашларға тіслер ингенде Үй тәрәзәләре ғажайып рәсімге Тылсымшы куллары күнгенде Дүния güzelligin көрәлі көрәлі Бір азға тоқтапты ашықма Сықланып тоймаслық Күзлерін алмаслық Матурлыққа мен біз ғашықлар Сықланып тоймаслық Күзлерін алмаслық Матурлыққа мен біз ғашықлар Көрәлі як-якта яңғырдан сыз шыққан Ескерткіш салават көптері Язғы қояш балқый Güzel kışlar seyri Diremde balalar gülüğü Dünya güzelliğin köreli köreli Berazga tuktaptır aşıkma Sıklanıp duymaslık Gözlerin almaslık Madurlukka min biz ғашықлар Dünya güzelliğin köreli köreli Berazga tuktaptır aşıkma Sıklanıp duymaslık Gözlerin almaslık Madurlukka min biz ғашықлар Sıklanıp duymaslık Gözlerin almaslık Madurlukka min biz ғашықлар Біздің коллегабыз Әмин Ахмаджанов білесіз бетін деймі? Ол міне Инстаграмда да, ТикТокта да бик те актив. Сіз қарап барасыздар бит. Сіз лайк қояғыз. Шилләр исә суларыға Кояшны аялыштыра Кайдандыр галәм түреннән Йылдыз нуры агып тора Bulutlar kile Dumanlı yollar adaştıra Ümit yıldızı yaktılığından Көңлем түрімді балқыштыра Туры юллар
Cemile'nin gündelik tırmışı bik de tığız eken. Ol telefonunu bilesin keseyimi. 40-60 minut derslerge, trenirovkalarga bargandagına, yoldagına kullanır. Жәмилә дә минем кебек TikTokны яратам ди. Instagramдагы битемне алып барам. Шунда аралашам ди Жәмилә. Hayırlı kış kızım. Haydi. Akşam minime көңілді бұран, көңілім сіне кеді, ерегім сіне айлыда. Ақшашақта ақтыман, минime көңілді бұран, көңілім сіне кеді, ерегім сіне айлыда. Ақшамар шашқасы, яшілігім ертесі, сен менің яшілік язым, ұнытмам сені назым. Ақшамар шашқасы, яшілігім ертесі, сен менің яшілік язым, ұнытмам сені назым. Аққайында ақтыман, сені көргендей бұлам, күйшетері таңыда, ойлар сені саташа. Аққайында ақтыман, сені көргендей бұлам, күйшетері таңыда, ойлар сені саташа. Ақшамар шешкесі, яшілігім ертесі, сен менің яшілік язым, ұнытмам сені назым. Ақшамар шешкесі, яшілігім ертесі, сен менің яшілік язым, ұнытмам сені назым. Aklıman bezi köyergen aram. Sen benim yaşlık yazım, unutmam seni nazım. Akbalıkta aklıman bezi köyergen aram. Sen benim yaşlık yazım, unutmam seni nazım. Akşamart şeşkesi, yaşlığım neredesi. Sen benim yaşlık yazım, unutmam seni lazım. Akşamlar şeşkese, yaşlığım mirtese, sen benim yaşlık yazım, unutmam seni nazım. Akşamlar şeşkesi, yaşlığım neredesi. Sen benim yaşlık yazım, unutmam seni lazım. Akşamlar şeşkesi, yaşlığım neredesi. Sen benim yaşlık yazım, unutmam seni lazım. Yaşlık yazım, yaşlık yazım. Ne kadar kübrek balalar demek, şunun kadar kübrek gadgetlar. Bu Веснушки коллективі турында. Хит парадны дәвам итәбез. Веснушки. Asıl yüzlerime kuyaş gülüp bağırıyor. Aslanıp yüzlerim yanar. Gönlüme ilgin, jım üstümdekiyle. Siz tuzlarını bir
таратыйк җиргә, туктатып вакытны бергә, тотынып кулларны, әйдә, исембез мәңгегә, бергә, яхшылык таратыйк җиргә. Сез дусларны бик яратканга, сез дусларны бик яратканга. Дүния матур деп жырлаушы қызыбыз Лерия Инстаграмға өзінің бик матур фотоларын қоя екен. Сен дә лайк куярга онытма. Сіз бүгін шундый матурлар. Алкышлыйк әле үзебезгә. Җырыбызда шуның хакта. Матур дөнья. Матур дөнья, сихри дөнья, янда дуслар, туганнар. Күктә кояш, җирдә чәчәк. Матур бит, матур дөньялар. Дөнья матур, сез булганга. Дөнья матур без булганга. Дөнья матур, сезнең белән. Дөнья матур безнең белән. Гадилектә, матурлыкта, туганлыкта безнең көч. Сез дөньяны бизәүчеләр. Без дөньяны гизүчеләр. Дөнья матур, сез булганга. Дөнья матур, без булганга. Дөнья матур, сезнең белән. Дөнья матур, безнең белән. Күктән бәхет, син эзләмә. Читләрне син күзләмә. Янда булган матурлыкны сакла берүк. Җибәрмә. Дөнья матур, сез булганга. Дөнья матур, без булганга. Дөнья матур, сезнең белән. Дөнья матур, безнең белән. Дөнья матур, сезнең белән. Дөнья матур, безнең белән. Дөнья матур, сезнең белән. Дөнья матур, сезнең Рамиля бай, Каринаның Биулинаның Инстаграмы бар. Әйміне? Әйе. Алайса мен подписаться етем, сіз де подписаться етіңіз, һәм жырын тыңлаңыз. Рахмет. матурлыгын җырга күскән,
Исламов өчен телефон барыннан да бигрәк аралашу чарасы. Әти-әнисе Зинурга компьютерда уеннар уйнарга да рөхсәт итә. Шул, тик һәрбер әйбернең шамасы бар. Зиннур телефонны алды да югалды гына түгел. Сөйләшегез туган телдә, балалар белән. Телем бетсә, милләт бетә, мин шуны беләм. Һәрбер бала татарлыгын гаиләдә белсен. Татар булып уеласын, татарча көлсен. Һәрбер бала татарлыгын гаиләдә белсен. Татар булып уеласын, татарча көлсен. Бишек җырын сабыйларга Тукайча килә. Мең еллык бит безнең тарих, шуларны сөйлә. Казан урамнары буйлап сәяхәт кылып, йөрәгенә татарлыкның сузырсыз кылып. Казан урамнары буйлап сәяхәт кылып, йөрәгенә татарлыкның сузырсыз кылып. Тукай телен яратуның гаиләдә башы. Гырыф-гадәт, җыр-шигырьләр һәм милли ашы. Туган телем горурланам, мин сине сөям. Киләчәгең булырмы дип янам һәм көям. Туган телем горурланам, мин сине сөям. Киләчәгең булырмы дип янам һәм көям. Киләчәгең булырмы дип янам һәм көям. Янам һәм көям. Айсылу Хасанованың да телефон куллану вакыты шикләнмәгән. Шулай да телефонда узаклап утырырга вакыты юк. Шикләнмәгән ди. Айсылу беләсең килсә, ял көннәрендә генә Инстаграмга һәм ТикТокка керә, ә менә мәктәптә телефон белән утыру тыелган.
Yani yıldız çıgыбыз Ayzı telefondan әби бабайлары белән сөйләшә. Машинада барганда Instagramга керә һәм музыка тыңлый икән. Озаклап утырырга аның вакыты калмый икән. Ә менә җырларга вакыт тапкан. Карыйбыз. Dünyada en güzel, en matur, nurlu zat. O benim meniyem, o benim meniyem. En yakta yaşam, en nazlı geleceğim. En yakın yaşamasın, en iyiyim canımsın. En yakta yaşam, en nazlı geleceğim. En yakın yaşamasın, en iyiyim canımsın. Kaderle bıstırdım şanını bir hepsi. Tenlerin yıklamay behete bulasın git. En yakta yaşam, en nazlı geleceğim. En yakın yaşamasın, en iyiyim canımsın. Üse bejiden dide manay ma eniyem. Hamanda minsinen şu neni bebiyem. En yakta yaşam, en nazlı geleceğim. En yakın yaşamasın, en iyiyim canımsın. En yakta yaşam, en nazlı geleceğim. En yakın yaşamasın, en iyiyim canımsın. En yakta yaşam, en nazlı geleceğim. En yakın yaşamasın, en iyiyim canımsın. En yakta yaşam, en nazlı geleceğim. En yakın yaşamasın, en iyiyim canımsın. En iyiyim canımsın. Бик тиздән без җиңүчене ачыкларбыз. Әлегә барлык катнашучыларны барлап чыгыйк. Бергә карыйк. Акlı ситса күлмәгемне киермен дигән идем. Hey, hey, hey. Үсе буйга җитү белән киермен дигән идем. Hey, hey, hey. Dünya güzelliği күрәле, күрәле. Бер азга туктап тор, ашыкма, сокланып туймаслык. Күзләрен
Ятны бермәгә, тотынып кулларны. Әйдә, мисембез мәңгегә, бергә яхшылык таратыйк җиргә. Сез дусларны бик яратканга. Дөнья матур, сез булганга. Дөнья матур, без булганга. Дөнья матур, сезнең белән. Дөнья матур, безнең белән. Туган ягым, гүзәл ягым, әкияттәй матур як. Һәрбер бала татарлыгын гаиләдә белсен. Татар булып уеласын, татарча көлсен. Җирәсендә авыллар күп, тик минеке бер генә. Иң гүзәл, иң матур туган авылым сине генә. Иң якты кояшым, иң назлы гәргәем, иң якын кешем син, әнием, җаным син. Тра-та-та-та. Рамил абай, ә беренче кем? Ничек инде кем? Син шунда белмисеңме? Менә хәзер беләбез, карыйбыз. Әйдәгез әле Казан, алкышлый гары. Әйдә, әнә минем миллионы килеп чыга кара. Күрдегезме? Әйдәгез әле, әйдә. Синең гөлеш йөзләреңә бер тутырып карыймчын. Син дә миңа назлап кара, күзләрең алмашы. Алма кебек кызарасың, ярамы да карарга. Әле бер язлар гына, Иртәрәк бит алмага, минем белән ярсыңмы чәчәк артын акчага. Яннарында калырсың әнә бергә тормыш башларга. Минем белән барсыңмы чәчәк артын акчага. Яннарында калырсың әнә бергә тормыш башларга. Ай, молодец! Яшыл булса да алмасы, күзләр җиткәч кызара. Бер сокланып карыйм әле, зинһар өчен кызарма. язларга чалмагашы, минем өчен аттымы, мәхәббәтне таптым микән? Әллә безне таптымы? Минем белән барсыңмы чәчәк артын акчага. Яннарында калырсың әнә бергә тормыш башларга. Минем белән барсыңмы чәчәк артын акчага. Яннарында калырсың әнә бергә тормыш башларга. Әйдә, алкышлар жәлләмәгез әле. Миңа түгел, әлбәттә, Миленага. Яңа йолдызчы, карагыз әле. Хей, Синең көләш йөзләреңә бер тутырып карыймчын. Син дә халыкка матур иттереп кара, күзләреңне алмашы. Алма кебек кызарасың, ярамы да карарга. Әле бер язлар гына, Иртәрәк бит алмага. Казан бергәләп. Минем белән барсыңмы чәчәк артын акчага. Яннарында калырсыңмы бергә тормыш башларга. Минем белән барсыңмы чәчәк артын акчага. Яннарында калырсыңмы бер
başlarına. Süper Kozan, haydagız Ali. Bizning mana birinchi odamlarni zo'r sahnada, Tatar sahnasida Tatar jurlari jillaytirgan bolalarga qo'l shavra kerak. Proyektga bek zo'r rahmat. Tatar shashirlab o'tsinlar bizimcha. Hazırmı? 1, 2, 3, 4. Minem bilen barasama şaşak akın bakşağa. Yanlarında kalırsın ama birge durmuş başlarına. Minem bilen barasama şaşak akın bakşağa. Yanlarında kalırsın ama birge durmuş başlarına. Yanlarında kalırsın mı birge durmuş başlarına. Bravo! Haydi! Oy, telefonlarını alıp koyup, Naila biz senin bilen bugün pek canlı tapşırık düşürdük. Миңа бик ошады. Димәк, бер атнадан күрешәбез. Bizni qaramay qalma. Пока-пока.